Исәмісіз Артур, Лия, хәлләрегез ничек? Исәнмесез. Ассаламу алейкум, Аллаһка шөкер. Әйбәт. Сез бит инде Шаулда туып үскәнсез, әйме, менә безнең Көмеш кыңгырау газетасы турында сез беләсез, аны укыганыгыз бармы? Нинди истәлекләрегез бар аның белән бәйле сөйләп китегез әле. Мин Шаулда 90 елда тудым. Әлбәттә, Көмеш кыңгырау газетасын беләм. Безнең әтием һәрвакыт подписаны били без аңа беренчедән. Һәрвакыт безгә килә иде ул. Һәм иң бәләкәйрәк чакта инде интервью чыккан минем бер битенә. Аннан инде яшь үсмер чагымда шулай ук чыккан интервью. Бәләкәй чактан ук мин аны яратып укыйдым. Хәзерге вакытта Алла бирсә, бәлки тагын интервью алырсыз әле бездән. Ишегез белән, ләкин минем интервью булмады вроде. Булачак, значит. Булачак. Ярый. Хәзер инде әзрәк кенә үзегезнең киләчәккә планнарыгыз белән таныштырып китсәгез иде. Нәрсә өстендә эшлисез? Безнең зур планнар бар. Без хәзер менә Дубайдан кайттык. Бер айлык башлап җибәрдек бер зур проект. На первой дороге Шаллы Яр мәчете бар, в текстиле. Шул мәчетнең территориясендә без хәләл чайхана ашыйбыз. Ашабыз да шунда. Һәм сезне дә ашатабыз. Рәхмәт, бик зур. Ну и музыка буенча да инде менә чыгышлар, выступлениялар, студияда эшләр барабыз параллельно. Планнар күп. Менә сез Артур бит инде без сезне музыкант буларак беләбез. Менә сез җырлый башладыгыз. Ли белән урлаша башлагачмы, әллә аңа бәйле түгелме? Ничек булды ул хәл? Мин иң бәләкәй чагымнан ук җырдан башлаган идем. 13 яшькә хәтле җырладым, төрле конкурсларда чыгышлар ясадым. Барлык созвездие, йолдызлык, символика варисларында да катнашып беренче урыннар алган бар. Әмма ләкин 13 яшьтә менә переходный возрастта ломка голосы башлангач, миңа әйттеләр җырларга сиңа ярамый, пока җырлама диделәр дә. Но музыканы туктатасы килми иде. Шуңа әтием мине Васим Әхмәтшинга барды композиторга. Менә бер инструмент аңа бирегез әле дип нәрсә туры килә. Ул әйтте, аңа саксофон туры килә. Аңардан саксофонист әйбәт булачак дип Васим Әхмәтшинга әти илтеп бирде мине. Шуннан музыка белән шөгыльләнә башладым. Һәм җырламый башладым инде. Аннары инде ничә продолжал мен аны параллельно барам, әзәзләп кенә чыгара идем. Но һәрвакыт җырларга миңа бик ошый. Шуңа күрә параллельно концертларда без планируем. Киләсе елда башлап җибәрергә уйлыйбыз. Шуңа күрә без программаны әкренләп шулай туплап барабыз. Саксофонда, җырда, Хитлар язабыз. Үзегез язасызмы җырларны? Үзебез дә язабыз. Менә соңгы эшләрнең берсе, ул менә ретро җыр Әлфис Кыямовның репертуарыннан җыр. Бик матур клип без аны карадык. Шуңа аранжировкасын үзебез эшлибез, үзебез яздырабыз. Шуңа киләчәктә дә шундый планнар инде чыгарга күбрәк җырлар. Сез Лия берәр музыка уен коралында уйныйсызмы? Юк. Җырлыйсыз? Мин җырлыйм генә. Мама 9 лет отыграла скрипки в музыкальной школе. Һәм аннан соң ул миңа әйтте, мин сине музыкаль школага бирмим. Вот такие дела. Яфаламаска дип. Мен яфаландым бала чактан ук. Аннары сәнгать коллеҗында укыдым, консерваториядан университет искусствога, КГУ-га күчеп аны тәмамладым. Шул иң күп вот шул колледжда аны күп ниттем белән тырышып укыдым. Һәм хәер Аллага шөкер пожина укладым. Эмиратта 4 ел эшләп, яшәп, әле һаман көтәләр, но пока туган якта әле тоже хочется. Артур меня пообещал научить играть на фортепиано. Да? Ну да, но син әкренләп уйныйсың бит үзе. Әни сине өйрәтәне. Молодцы. Һәм инде тагын соңгы сорау, менә безнең газетаны укучы балаларга, яшүсмерләргә нәрсә теләр идегез сез? Яшьләргә. Әтия нигезне тыңлагыз беренчедән. Чөнки менә минем әнием исән Аллага шөкер, әтием китеп барды бу дөньядан һәм шуннан да аңлашыла, әтия әни плохого не посоветует, алар беләләр, алар бу тормышны үткәннәр, алар бу юлны үткәннәр һәм сезгә нәрсәдер әтия әнигез өйрәткәндә, сез уйламагыз, что алар сезгә желают там зла или бәйләнергә дип әйтәләр. Ул
Алар аны әйтәләр, чөнки алар хотят как лучше, и алар на самом деле беләләр как лучше. Менә минем әти бөтен әйткән сүзләр ул во всем был прав. Һәм инде тырышыгыз, укыгыз, юлыгызны эзләгез, табыгыз, нәрсә сезгә ошый, шуны эшләгез. Һәм сездә киләчәктә барысы да әйбәт булачак. Һәм туган телегезне, татар телегезне белегез әлбәттә. Обязательно инглиз телен белегез. Әгәр дә сезнең теләгегез бар икән, чит телләрне күрергә, чит телләрдә йөрергә һәм востребованным быть в других странах, то инглиз теле дә кирәк. И самое главное быть светлым человеком внутри. Әйе, һәм яратыгыз дөньяны, туганнарыгызны, дусларыгызны. Мин дигән кебек. Бик зур рәхмәт сезгә.